Мин бит бу бәхетне үзем таптым. Сүтә-сүтә тормыш табышмагын. Көнләшмәгез инде. Ул бит минем югалтулар аша тапкан табышларым. Бу көнгә мин үзем килеп җиттем. Түзә-түзә язмыш яңаклавын. Әрнетмәгез, рәнҗетмәгез җанны, сындырмагыз хыял канатларын. Төннәрендә үзем ушак яктым, юл таба алмый адашканнар өчен. Сорамагыз, җансыз салкыннарны җылтырга җитмәс минем көчем. Җилләрдән мин үзем ышыкландым, беркем мине җылытмады. Янган ушак җылысына дәшмәдегез, оныткансыз. Ә мин онытмадым. Кагылмагыз, рәнҗетмәгез җанны, бәхтемнән минем көнләшмәгез. Кисешсә дә кайчак безнең юллар, танымагыз мине, эндәшмәгез.